сәгатьтә халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Без традицион музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Бүген кызыклы шаян музыка уен коралы күрсәтим башта. Менә күрәсез. Бер башыннан тартабыз һәм кертәбез. Ничек атала уен коралы? Бу кечкенә тромбонга охшатып ясалган балалар сыбызгысы. Аны тромбончик дип атарга була. Ни өчен тромбонга охшатып ясалган? Чөнки моның принцибы тромбон принцибы. Эчендә аның бар поршень, бөке бар. Шушы бөкене без тартып чыгарабыз һәм кертәбез. Шулай итеп без тавышның югарылыгын үзгәртәбез. Тавыш чыксын өчен без икенче башына өрәбез. Монсы инде сыбызгы принцибы. Шуңа күрә бу сыбызгы тромбон принцибы белән. Менә күрәсез, бу кечкенә тромбончик, бар аларын төрлеләре. Мәсәлән, менә монсы инде зуррак тромбончик, тагы да зурраклары булырга мөмкин. Ясау материалларына килгәндә, бу тромбончиклар ясалган металлдан, ясарга мөмкин төрле агачтан, полимер материалдан, кайбер музыкантларда мин күргән бар, хәтта шприцтан ясалган тромбончикларны. Тамашачылар уйларга мөмкин, нәрсә инде бу уен коралында уйнауы бик җиңел, авыр түгел, аннары соң әллә ни матур да түгел дип уйларга мөмкинсез. Ашыкмагыз, дуслар. Барысы да музыкантлардан тора. Көй күңелнең моңы дип әйтә халык акылы. Моның өчен махсус мин дусларымны чакырдым. Алар профессиональ музыкантлар Илнар Сафин һәм Илмир Ямалов. Тыңлап карыйк әле. Тромбончикта ничек итеп моңлы итеп уйнарга була. Халык әйтсә, хак әйтә. Асыл кеше алтын дип үлмәс, халкым дип үләр. Бу юлларны безнең милләттәшләребез һәр вакытта истә тотсыннар иде. Киләсе очрашуларга кадәр.